Бер көн генә яшәргә калды дисәләр, сез ул көнне ничек үткәрер идегез? Гаилә белән, туганнар белән. Сез көнчеме? Юк. Бәхетсез бай булыргамы яки бәхетле хәерче булыргамы? Бәхетсез бай, бәхетле. Хәерче. Бәхетле булсаң, калганы бар да була. Гаиләдә кем баш булырга тиеш? Минем уйлавымча, юк андый стереотип, теге кемдер баш булырга тиеш. Ул хатын белән ир мөнәсәбәте дә, ул бер-береңә җылы, теге бер тигезлек, бер-береңне аңлау ни сүзе булырга тиеш. Инде балага килгәндә, бала инде әти-әни ягында бер тигез күрергә тиеш. Чөнки авторитет ул әти дә, әни дә. Парашюттан сикерер идегезме? Юк. Куркасыз? Мин элек биеклекне бик куркмый идем. Хәзер пара не биеклек барыбер инде башны да әйләндерә. И туган телне кем язган? Ох, и, Муса Җәлил Габдулла Тукаймы? Әллүки кем язган? Әллүки. Әллүки бит инде халык. Сүзләр кемнеке? Тукай. Яхшы, рәхмәт.